Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Шолыда корбыз һәм коңуннарны законсыз сату урыннарны ачыклау буенча рейд узды. Таләпләрне бузучыларны нәрсә көтә? Җәйге каникуллар старт ала. Татарстанда игътибар балалар профилактик чарасы башланды. Корбызлар тикшерелә. Бүген Чаллыда корбыз һәм кавыннарны законсыз сату урыннарын ачыклау буенча рейд узды. Тикшерүчеләр, хукук саклау органнары хезмәткәрләре, Комсомол районы администрация вәкилләре һәм башкалар. Таләпләрне бузучыларны нәрсә көтә? Бу хакта алдагы минутларда. Әлмәт трактында юл буенда кавын, корбыз һәм помидор сатучы Газель тора сатучы делегацияны күрү белән кошырга ашыкты һәм кемгәдер шалтыратырга тотынды. Әлегә ир аны товарны карап торга гына сорауларына ышандырырга теләде. Я недавно говорю, честно говорю, сейчас он придет, сам скажет вам, Казань сам. Просто он сказали, это машина надо на ремонт отвезти. Он пошел сам, поехал, сейчас придет сам, скажет вам. Берничә минуттан тагын бер ир-ат килде. Аның сүзләренчә, ул юл буенда яшелчә җиләк-җимеш сату белән шөгыльләнергә ярамагандыгын белмәгән. Неделю назад мы здесь вышли, не знали, что нельзя. Перестанем продавать. Белмәү җәзадан азат итми дип кисәтә тикшерүчеләр. Җитмәсә сатучыны инде берничә мәртәбә кисәткән булганнар. Происходит эвакуация автотранспорта, который стоит с нарушениями, которым было вынесено предупреждение не первый раз. И вот администрация проводит рейд, и автомобиль будет эвакуироваться на штрафстоянку города. Корбыз, кавын һәм башка яшелчә җиләк-җимешләрне сату өчен сатучының сыйфат сертификаты булырга тиеш һәм төгәл урында сатуга хокук документы булу шарт. Ул аренда өчен түләргә тиеш, ә чынлыкта шәһәр бюджетына берни дә керми. Моннан тыш аның башка төрле таләпләрне бозуы да ачыклана. Это антисанитарные условия. Эти фрукты не сертифицированы. Мы боимся, что население может отравиться. Во-вторых, продавец, который осуществляет реализацию, он осуществляет фактически предпринимательскую деятельность без регистрации и юрлица, и предпринимателя. Есть и нарушение и налогового законодательства. Мобиль сәүдә законсыз саналам, шуңа күрә Газель эвакуацияләнде. Сатучыларга исә эвакуатор эше машинаның штрафстоянкада торуы өчен барлык чыгымнарны түләргә туры киләчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Җәйге каникуллар башланды, димәк, ата-аналарга юл хәрәкәте кагыйдәләрен искә төшерергә кирәк. Татарстанда игътибар балалар профилактик чарасы башланды. Ул бөтен республика буенча 5 июньгә кадәр узачак. Быелның 4 аенда Чаллыда 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 15 авария булды. Бәхеткә корбаннар булмады, ләкин 15 бәлик булмаган кеше төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алды. Шул ук вакытта юл транспорт һәлакәтләре саны узган ел белән чагыштырганда 31%-ка, ә зыян күрүчеләр саны 28%-ка кимегән. Шуңа да карамастан балаларга юл йөрү кагыйдәләрен искә төшерү бик мөһим. У нас сейчас проходит профилактическая операция «Внимание, дети!». Игътибар балалар автоинспекторлар җәяүлеләрнең зебра юлы аша чыгуына яки машина йөртүчеләрнең аларны үткәрүенә генә түгел, ә балалар белән автомобильләрдә йөртүенә дә игътибар итәләр. У меня впереди вот автокресло, сзади автокресло. Я всегда пристегиваю, обязательно. Практика күрсәткәнчә, нәкъ менә җәйге каникулларда яшүсмерләр катнашында юл транспорт һәлакәтләре саны арта, ди автоинспекторлар. Кызганычка каршы, әлеге хәрәкәтләр машина йөртүчеләр гаебе белән генә килеп чыкмыйлар. Әлеге юл хәрәкәтләрендә кайбер очракта балалар үзләре дә гаепле була. Хәзер инде җәй айлары җитү белән безнең шундый юл хәрәкәтләре бар. Алар инде велосипедчыларына килеп чыгалар. Шуңа күрә велосипедчыларыбыз юл аркылы чыкканда велосипедтан төшсеннәр иде. Чөнки әлеге юл транспорт хәрәкәтләре күп очракта шундый сәбәпләр аркасында килеп чыга. Дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучыларны юлларда сак булырга һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә чакыра. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Хәзер йөрәк авырулы кешеләрне түбән температура белән дәвалаячаклар. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары йөрәк җитешсезлеге белән авыручы пациентларны дәвалауда яңа алым куллана башлады. Үзенчәлекле операция турында хезмәттәшем сөйләр.
Операция өстәлендә 53 яшьлек пациент 20 ел дәвамында әлеге ирод физик йөкләнеш вакытында уңайсызлыклар тоя, тын җитмәү һәм тиз арудан интегә, медицина ярдәме сорап күптән түгел генә мөрәҗәгать итә. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары аны хроник йөрәк җитешсезлеге диагнозын куя, тиз арада операция таләп ителә. Мы сейчас должны иссечь вот это вот грубые изменения кальцинированных створок и посадить сюда искусственный клапан. Соответственно, следующий будет этап, это, значит, уже продолжим борьбу с нарушением ритма и будем делать криоаблацию. Ошык йөрәккә операция таплап алып барыла. Митраль клапан кысылу аркасында пациентның аритмиясе дә була. Хирурглар клапанны алмаштыра һәм криабиляция дигән яңа алым куллана. Бу процедура минус 60 градус булган бик түбән температура ярдәмендә дәвалауга нигезләнгән. Мы выполнили аблацию, криоаблацию с помощью этого нового оборудования. Потом завершили радиочастотную аблацию, это другой аппарат, устье легочных вен. Третьим этапом мы выполнили уже пластику митрального клапана. Таким образом, четвертым этапом мы уже подошли к протезированию самого клапана артального и, значит, закончили операцию. Ошык йөрәккә 5-6 сәгатьлек операция уңышлы үтә. Республиканың штаттан тышы баш кардиохирургы сүзләренчә, мондый хәлләрне булдырмас өчен вакытында диспансерлаштыру үтә мөһим. Диспансеризация у старшей возрастной группы, уже там старше 50 лет, конечно же, нужно выполнять ультразвуковое исследование сосудов и сердца, чтобы знать, по крайней мере, какое оно у него есть на данный момент, что-то у него какие-то находки есть, страшные эти находки, или они не представляют никакой опасности. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары бүгенге көнгә уңышлы гына 4 шундый операция уздырган. Лилия Гатина, Сергей Бильданов, яңалыклар. Уңайлы җәйге аяк киемнәре демисезон итекләр һәм ярым ботинкалар. Ярминкә яр чалыда үз эшен дәвам итә. Белоруссия аяк киемнәрен Муса Җәлил урамы 55Б үзәк рәт сәүдә үзәге элекке балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Төрле сезон өчен аяк киемнәренең зур ассортименты җылы ботинкалардан алып җәйге җиңел аяк киеменә кадәр. Обувь имеет очень красивую перфорацию и расположена по всей поверхности обуви. Спереди, сбоку, в области пятки, значит, вашим ножкам не будет жарко. Стелька анатомическая, повторяет форму стопы. Подошва выполнена из качественного каучука. Мягкая, не нагревается, дает амортизацию при ходьбе и снимает нагрузку на суставы. Күргәзмәдә ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен барлык төсләр тәкъдим ителә, иң мөһиме зур үлчәмнәрдә булуы. Она имеет с одной стороны резинку, с другой липучку. Хорошая перфорация по всей обуви позволяет ногам дышать. Подошва двухслойный полиуретан. Легкая, не нагревается и не лопается. Мужчины будут довольны. Шоулар Белоруссия аяк киеменең сыйфатын һәм уңайлылыгын бәяләргә өлгергән инде. Очень это удобно, я уже вот вторую пару, вот это 3-й год ношу. Лет смотрела именно светлые, чтобы были. Ну, я приехала специально сюда купить белорусскую обувь, потому что она мне нравится, я уже покупала. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсен Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк рәт сәүдә үзәге элекке балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Рыба Камчатки в Набережных Челнах с 28 мая по 1 июня. Площадка у гипермаркета «Мегастрой». Оцените настоящий вкус рыбы Камчатки. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.